İsənlərmisiz, hörmətli xo'jabekələr. Менә яңа ел бәйрәмнәре дә үтеп китте. Хәзер безнең ялларыбыз бара, яңа ел яллары. Шуңа күрә кунакларны нәрсә белән дә сыйларга аптырыйсың. Без инде нәрсәләр генә пешермәдек. Ләкин менә мин үзем каз пешерергә уйлыйм бүгенгесе көндә. Чөнки мин әле казны пешермәдем быелгы ялларда. Герләп, шаулап, менә шушы каз елку эмәләрдә үтте. Шушы казны яңа ел бәйрәменә сайлап куйдым. Хәзер безнең менә 3 кило ярымны менә шушы казны ничек итеп тултырырга икәнен күрсәтәм. Үземчә, татарча. Менә туйларда, никахларда без казларны тозлы суда тотып, шулпада пешерәбез. Ә менә бүген үзебезгә кайткан кунаклар өчен мин фаршировать итәргә булдым. Шушы казны тутырачакмын. Безнең тутырыр өчен шушы казны башта әйбәтләп юдык, текләрен алдык. Һәм шулай ук менә бу арткы ягындагы майын сытып чыгардык, кистек һәм сытып чыгардык. Әйдәгез, башлыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иң беренче казны мин алдан юып куйдым, кырытып сөрттем. Тагын бер тапкыр сөртеп алам, чөнки аның барыбер суы чыгып тора. Әйбәтләп сөртәбез. Шушы казны маринатлар өчен хәзер безгә шуңа әзер масса әзерләргә кирәк. Ә ул менә шушы савытка мин алдан әзерләп куйдым. Иң беренче салабыз 4 бал кашыгы тоз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә 4 кашык тоз. 2 кашык бал. 2 кашык бал. Чеснок, безнеңчә сарымсак. 3 тырнак сарымсак. Уртача зурлыктагы сарымсак. Һәм 1 кашык аджика. Бал кашыгы. Бал кашык аджика. Шулай ук борыч. Менә борычны мин шушы сортны сайладым. Чөнки ул бик ароматный дияргә, тәмле, хуш исле. 1 столовой ложка дияргә инде аш кашыгы ак май. Ак майны салдым. Һәм лимон яисә лайма. Менә мин 1 лайманың сугын сыгам. Ярты лимон да ярый, чөнки лайма кичерәк. Һәм шуны яхшылап болгатам. Әйбәтләп болгатам. Майонез кушмыйм. Ак май белән, бал белән хуш ислерәк тә, тәмлерәк тә була. Гамилә ханым, менә күп хуҗабикәләр казны тәнгә 24 сәгатькәме, 8 сәгатькәме тозлы суга батырып куялар. Сез алай эшләмисезме? Әйе, ансы мин менә безнең бит татар халкында инде туйлар, никахлар бара. Менә шушы туйларда, никахларда бернинди сарымсак та, бер нәрсә дә кушылмый. Бары тик тоз, борыч һәм бал. Мин иң беренче менә казны тутырам, казны салам кастрюльгә, аны күмәрлек итеп су салам, шуңа ярты кило тоз. Күбесе 1 кило сала, ләкин мин яртыны салам. Һәм шуның белән тен кундырам. Булай итеп тә була. Менә ярты кило тозны салып шулпада пешерәсең 1 сәгать, и шул кайнар суда шулпада калдырасың. Һәм ул уже әзер була иртәнгәгә. Кичтән ясап калдырсаң, иртәнгәгә әзер була. Уже суытып, аны бизәргә була никах өчен. Булсы никах өчен. Ә менә мин моны инде үзебезнең кайткан кунаклар өчен ясыйм. Бу бер усул. Әйе, бусы инде Каз тутыру усулының берсе дип әйтәләр. Хәзер казынга без шушы массаны тышына, эченә әйбәтләп сөртәбез. Менә яртысын инде мин сөртәм тышына, әйбәтләп, әйбәтләп бөтен җиренә.
Kanat tiplerine de, ayak tiplerine de heybetlep sürteyim. Qoz şuşa sayıkşanı üzerine Singdireyge deyiş. Hazır. Bu yağına da sürttük. Bir heybetle başkırmak gerekinde. Bir şeyini de kaldırmayacağım. Şöyle ettirip sürteriz. Şimdi hem kolganın içine sürteriz. Bir heybetle. Hem bu yağına da içine de kirtip sürteriz. Amil apa, siz özünüz Elmet rayonu Yalxovay avulunda turasız. Qozlarını asırıylarmı sizin avulda? Bizde bir şuşmayılga sağa kül var. Bizning avulda yaratıp üstüreler qozlarını. O bitindeki mirge şulay kelgen. Bitinisi bik eybet onda deyler bu yıl. Bik matır buldu qozları. Şuna göre bitinisi qoz pişirgendir deyip oylayım bu beyramlarda. Hazır şuşu qoz içine tuturabız. Mana şuşu olma, qora yemiş. Neçe olma aldınız? Men iç zurguna, qatı sortlu iç yeşil olma aldım. Alarını kestim, içlerini çistarttım, dişlerim. Niçin yeşil olma soylana qoz tuturganda? Çünkü qoz ızaq pişe. Bizning yumşaq alma bulsa olanda erib bitecek. Bu barıtık pişegine matur ittirip, dämli ittirip, Eyteler olmanın eşisi təmi sinə deyip qozның itine. Ol kirisinçe kislinkini eçkiltimden biri. Bizge bir gışıyındı. Jemiş küpme aldınız? Jemiş где-то 600 gram. Mene bunda kilowatt olup bitmegen. Hazır minalarını tığızlap tuturam. Qoy bir xo'jabekeler qoz tuturganda qora buday da salalar. Olayda təmli bula. Qora buday mene bu qozның mayın üzüne singdire. Hem şunday təmli bulup pişanın qora budayı qoz mayı bilen birge. Hazır mene tuturup bitirdim. Hazır biz bunu tegecekmiz. Ene bilen jipni men oldan hazırlap koydum. Qomit tinesi bilen mayları singib eybetlep pişsin için. Biz qozның mayın ayırım eritemiz. Mene anı kıymak maylaganda her bir nersege kullanıp bular. Nişik eritesiz aytsangiz etimizge. Mene aş suğa tutur için barıtık kastrülge salıp eritem men ekringine otda. Mene bitlerge, kullarga, ayaklarga sırtır için vadyanoy banyada su munçasında diler indi. Ve ekringine eritip bir mene koynav kirgeç men 1 saat yakın eritem. Mene qozni soygaç mayın jiyasiz birinchiden, neymi? İç mayın. Mene bu tirede bulayındı o. Mene şu yakta bula iç mayın. Şunu salasız. Savutka. Savutka salabız. Aş su için indi. Kıymaklar, mene riziklar pişirir için ayrım kastrolda prosta ekringine utta qozanda eritsen de yarı. Mene kullarga, bitlerge, ayaklarga sırtır için qoz mayın bik faydalı deyler bitinde onlar bik köp mikroelementlar tigri için bik faydalı birek de mene kışkını bitler, kullar işisek, işimesin içinde profilaktik içinde şul maylar bilen kullanalım. Men indi mene şul mayını yaxşılap yuvup, suun sarkıtıp, kiptirip diyerge indi. Şunu vadyanoy banyaga oturtam, su munçasına. Kastrol içine su salam, su qaynav kirgeç, may salıngan soğutunu içine oturtam. Hem qaynav kirgeç 1 saat eritem ekringine otda. Yanları sterilizavat etken bankalarga, kichkine bankalarga tuturup koyam. Ol saklana 1 yılga yakın. Bir ızaktırsa eçişe o. Mene qozlar da bit ızaktırsa eçkiltimden kere. Maylarını da 1 yıl içinde onu kullanıp bitireydi. Alaysa indi mene bu tuturulgan qozdan oqqan mayını kullanırga kerek. Yok, men kullanmayım. Jip bilen beyleybiz. Jip tege qaynarda eritirgan bulmasın, plastik deyergende, sintetik bulmasın. Vadi şapmak gibi de yarı bir neçe katlardan, ya ise şeris gibi yan jiplerde yarı. Hazır plyonka bilen yaxşılap ettiribizde
и жылы bölme temperaturasında 10 saatga qoldiramiz. Kechdan yasasang, tengiga qoldirsang da yaraydi. Eyvatlab etiramiz. Әне үшін пленка белән терәләр? Чөнки ул менә шушы барлык ясалган масса әйбәтләп сеңә җылыда. Хөрмәтле хуҗабикәләр, пленка белән духовка эченә кертмәгез. Бары тик бу җылы менә бүлмә температурасында әйбәтләп сеңсен өчен без моны этерәбез. Этерәбез дә менә мин 10 сәгатькә бүгенгә калдырам аны. Менә булды да. Менә шулай иттереп, әйбәтләп калдырабыз 10 сәгатькә бүлмә температурасында. Ул әйбәтләп сеңеп, үзенә бөтен тәмләрне сеңдерә. Шушы касын сәгатьтәрдә безнең казыбыз. Хәзер без аның пленкасын сүтеп алабыз. Казның аякларын бәйләргә кирәкме? Әйе, менә хәзер казның аякларын бәйлибез. Пешкәндә ике якка аерылмасын өчен. И пленкага тыкканда уңайлы булсын өчен. И шулай әйбәт пешә ул. Менә без хәзер пищевой пленка өченә казны тыгабыз. Каз өчен аерымы да була, тавык өчен дә була. Төрлесе менә мин каз өчен дигәнне алдым. Һәм шуңа хәзер казны өченә әйбәтләп тыгабыз. Булышучыларга кирәктер монда. Юк. Кирәкми буялмагыз. Хәзер менә шуңа тыгабыз. Сак кына йыртылмасын өчен. Казны тыкты. Хәзер менә шушындай әйбер белән, ижеп белән дә ярый. Менә шундай әйберләр саталар специально. И шуны ике яклап эләктерәбез менә икебезнең. Менә бер ягын эләктерәбез. Әзрәк бушара да калсын. Хава белән тулай ул. Менә казны духовкага куйгач, пленканың өстен тишкәләргә дип әйтәләр. Сез тишәсезме пленканың өстен? Тишсәң дә ярый, тишмәсәң дә ярый. Мин тишәм. Энә белән бер-ике җирдән генә. Шартламасын өчен инде. Өстен. Әйе. Менә казның эшен бетердек. Хәзер менә шундый тирән табага казны урнаштырабыз. Менә мин булайрак урнаштырам аны. Урнаштырабыз да. Һәм духовкага 200 градуска тыгабыз. 200 градуска тыгабыз. Менә мин 1 ярты сәгать кызуда пешерәм. Аннары калган сәгать ярымын пешерәм где-то 170 градусларда. Әйтегез әле, Гамилә ханым, менә казны духовкага тыккач, 1 сәгатьтән соң, ярты сәгатьтән соң аны әйләндерәләр. Кайбер хуҗабикәләр. Сез әйләндерәсезме? Әйе, әйләндерергә ярый. Менә иң беренче бит, ул вакытта кырсак ягын, обязательно кырсак ягын башта пешерергә кирәк. Менә башта теге майлы ягында пешсен өчен, менә шулай. Менә шулай. Аннары сен пешер где-то 1 ярты сәгать пешкәч, 1 сәгать торса да ярый, икенче якка әйләндерсәң ярый. Мин инде бик алай әйләндергәнем юк. Ну, күбесе шулай итә. Тик иң беренче кырсак ягын пешерергә кирәк. Теге майлы урында пешсен өчен. Майы әзәеп, аскы як янса, матур булмый бит. Беренче вакытта әзрәк янып китергән. Хәзер сез ничәсез? Менә хәзер мин тыгам. Кырсак ягыннанмы? Юк, мин шулай гына пешерәм. Менә хәзер шунда тыгам. Каз пеште, казның içinden алмаларны, җимешләрне алдык. Менә кисә башладык. Аякларын кистек, канатларын кистек. Хәзер арка өлешен кисәбез. Шундай тәмле булып пешкән. Шундай сочный. Шундай таза. Аннары безибез.
Хәзер менә шушы помидордан роза ясап куям. Дөрес, бу үзебез ашарга, ләкин менә туйларга, никахларга барганда, һәрберсенең үзенең кагыйдәләре бар. Мин инде хәзер просто матур булсын дип үзебезгә аппетитны ачырга, матур иттереп менә хәзер роза чәчәге ясап куям. Менә помидорны 2 өлешкә бүлдем, 2 роза чәчәге чыгарып була. Хәзер ничек нәзик булдыра алабыз, шул кадәр нәзик иттереп кисәбез. Һәм менә шулай иттереп җыябыз. Бычак бик үткән булырга тиеш. Һәм менә шулай иттереп роза ясыйбыз. Менә шулай иттереп кырыена бастырып куябыз. Хәзер тагын берне ясап куям. Менә безнең казыбыз әзер булды. Кистек, турадык һәм бизәдек. Ашларыбыз тәмле булсын, дөньяларыбыз тыныч булсын. Бәрәкәтле ризыклар белән тукланып яшәргә насыйп булсын.